Xayrli kish, siz ikkev, par kelgan diyeler. Bugün estradaga qarab iriksizden şul jirsizler iske tüşe. Çünkü sahnani parlı jirchilar yawlap aldı. Gaylali duetlar bugün elekege kibik bir-iki gina tugil distelagan. Parlı kelish sahnani tutu jingilrак, otuşluraq ya күңелрәкме? Duet için мәхәббәт кенә җитәме? Bir Казанда кайнау мөнәсәбәтләргә нинди йогынты ясый? Бу сорауларны кунакларыбызга бирербез. Nazlar bule gidip yaşayıp yumuşak kullar en iyisine gel İntore yürek en iyemine gel Gönlümün var dünyanı kışıp Dolun güllerine kumermeli Min yılı bakıp bir gölge tekleşip Әйе, татар эстрадасында парлы җырчылар, дуэт гаиләләр, ул инде күнегелгән бер күренеш, хәтта үзенчәлек дияргә була. Ләкин соңгы елда алар саны артты. Рифат абый сездән сорыйк әле. Ни өчен шулай килеп чыкты бездә? Ни өчен арталар алар? Нинди феномен бу? Дигәндә шулай килә килә. Кара каршы җырлау ул татар халкында бик күптәнге традиция. Әйтик, туйларда булсын безнең халкыбыз электән җырлаган. Әмма ләкин татар сәхнәсенә, профессиональ эстрадага бу төр башкаруны 1941 елда беренче булып Рәшит Вахапов алып керә. Аларның Җәүһәр Сәләхова белән. Мин заманында сораганым да бар Җәүһәр ападан. Бу ничек булды ди. Менә Җәүһәр апа әйтә, без өчәү чыгып киттек ди. Рәшит Вахапов, Җәүһәр Сәләхова һәм Гани Валиев. 1941 елны безне авылларга чыгарып җибәрде ди. Аларның концерт бригадасы ул сүз уңаеннан безнең татар сәхнәсендә беренче профессиональ эстрада бригадаларыннан. Менә шунда Рәшит җырлый, мин җырлыйм, Гани уйный, һәм без уйлыйбыз ди, бераз кызыграк түгел программа. Шунда уйладык та ничек кызыграк итәргә, ничек халыкка якынрак итәргә. Шунда Рәшит Вахап әйтте ди. Әйдә дуэт җырлап карыйк. Галия Бануны җырлап карыйк. Зөләйханы җырлап карыйк. Һәм алар шул кадәр дәрәҗәдә тамашачы аны җылы кабул итте. Киреш сүздә әйттегез, пар килгән дияләр дип әйтеп. Дуэтлар турында сүз барганда, менә бу пар килгән дияләр сүзе төп таләп булырга тиеш. Җырчылар пар килгән булырга тиеш. Белә шул Рәшит Вахаповны, Җәүһәр Сәләхованы алыйк. Алар бүтән яклап пар килгән. Беренчедән аларның тавышлары шул кадәр бер-берсенә ярашып тора. Тәңгәл. Алардагы тулы бер гармония бар. Аларның тышкы кыяфәтләрен карагыз. Ничек бер-берсенә туры килеп тора. Менә безнең кызганыч ки бу төп таләп кай вакытта югала шулай бит. Менә Фердинанд абыйдан сорыйк әле. Чыннан да тавышлары туры киләме? Сез парлы җырчыларның вокаль мөмкинлекләрен ничегрәк бәялисез? Әле бит мәхәббәттән кала тавыш та туры килергә тиеш. Менә Рифат Әхмәтов бик белеп әйтте, парлы җырлау безнең бурынгыдан килгән әйбер. Кара каршы җырлау, уен җырлары, колхоз җырлары, сугыш җырлары, алар һәр вакытта да безнең репертуарда булган халык арасында. Рәшит абыйлар бу алымны, концертны тулыландыру өчен генә түгел, менә шушы традицияләрне дәвам итәр өчен һәм иң мөһиме монда ята нигездә Рәшит абый ул халыкчан җырлау алымнары белән эшләгән кеше. Җәүһәр апа академ вокалда тәрбияләнгән кеше. Ике системаны ак белән караны катыштырып булмаган кебек, аларны катыштырганнар. Берсе академ вокал нигезләрендә җырлый. Дөрес позициядә, дөрес вокал белән. Рәшит абыйның аның ул бит зур консерватория классларыннан килмәгән. Аның алымнары башкачарак. Һәм менә шушы ике алым таштырганда, алар бер-берсен үстергәннәр. Берсе Җәүһәр апа өйрәнгән халыкчан алымнарга, Рәшит абый өйрәнгән академ вокалга. Һәм менә шушы ике агым бергә тоташканда, яңа бер агым, яңа бер башкарылу һәм Җәүһәр Сәләхова һәм Рәшит Вахапов феноменын тудырып калдырганнар алар. Без бераз гына үзебезнең юнәлешне темага әйләндереп кайтарык әле. Чөнки без хәзер дуэтлар турында сөйләшә башладык. Әмма ләкин сүз башы бит шүрәле, гаиләле дуэт. Без монда бу феноменны карыйбыз, нәкъ ир һәм хатын гаилә буларак сәхнәдә чыгыш ясамый. Ике вәкил бар. Дуэт ул гаиләле дуэт булу мәҗбүри түгел.
Менә безнең бүгенге татар Әлбәттә. эстрадасының бөтен гаебе, бөтен проблемасы шунда, без дуэтның төп максатын аңламыйбыз. Менә хәзер сорыйк, шуңа күрә без нәкъ гаиләле дуэт вәкилләренә Мәҗбүри түгел гаиләле булу. Сез беренчеләрдән булып, гаиләле дуэт шунда тудырган кеше, ул Җавит Шакир белән Зөлфия Шакир. Мин бу сорауга булай дип җавап бирәсем килә. Гомер буе артист халкыннан гади халык куркып яшәде. Артистлыкка укырга керәм дисәң инде, артист бәхетсез, артистның гаиләсе юк, артистның баласы юк, ул өенә кайтып кырмый, ул шигән тормышы диләр. Менә хәзер бит инде матур гаиләләр күреп торабыз бит. Менә бу шатланасы гына монда. Димәк, безнең артистлар да гади кеше кебек, гади халык кебек матур иттереп гаиләдә төзи беләләр. Матур иттереп үзләрендә үрнәк. Менә мондый гади халыкка алар бит сәхнәдә үрнәк. Халык бит шул матурлыкны күрергә килә, концерт карарга килгәндә дә. Бөтен нәрсә күренә. Ничек ашыйлар, ничек яшиләр, ничек бала табалар, ничек балаларын үстерәләр. Бөтен нәрсә. Бу бит үрнәк дигән сүз. Гади халыкка. Әмма каршы фикер дә бар. Мәсәлән, Данил, син алып бара торган мессенджларда син шундый фикер җиткердең. Парлы җырчылар эстраданың дәрәҗәсен төшерә. Билгеле, син аны үз сүзләрен итеп әйтмәдең, башка кеше сүзләре итеп, әмма бу сүзләрдә дә хаклык бар түгелме? Юк, ул чыннан да минем сүзләр түгел, ул сөйләшкәндә туган фикер, мин шулай дип әйттеләр, һәм уйлап куйдым, чыннан да бу мәсьәләдә нигез бар дип. Менә без бик зур ноталардан башладык бүгенге сөйләшүне, яме? Рәшит Вахапов. Бераз җиргә төшерим әле. Менә сез сәбәбен ачыклыйк әле дидегез. Менә бүгенге көндә бик күп татар җырчылары бар бездә, татарда, һәм аларның бик әзе генә коммерцияле рәвештә концерт куяла, мәсәлән, Казанда, яме? Бик әзе генә куяла. Алар ничек акча эшлиләр? Алар эшлиләр банкетлар белән. Алар алып баралар туйлар, юбилейлар, фәсмәтәннәр. Мин моны теге гаиб итеп әйтмим. Ул туй үткәрүләр ниләр, ул авыр хезмәт ул. Менә сез мәсәлән шимбә көнне, җомга көнне ял итәсез, артист кешесе төялеп чыгып китә һәм төнне генә кайта. Бу хезмәт. Һәм мин уйлыйм, менә бу ирле хатынлы җырчылар менә шушы банкетный индустриядан чыккандыр, күбрәк чыга башладыдыр дип уйлыйм мин. Ну шул банкетный индустрия ул безнең эстрада дәрәҗәсен төшермиме соң? Менә мәсәлән бер җырчы бара, туй ясарга, монда ирле хатынлы бергә баралар. Беренчедән акчасын да берникадәр күбрәк алырга мөмкин. Таксины да бернигә чакыралар. Таксины да бергә түлиләр. Аерым транспорт чарасы да кирәк түгел. Һәм менә Зөлфия әйтте, бер-берсен аңлашу. Бу бер яктан караганда бергә булулары бәлки хәерлерәктер дә. Менә инде сәхнәне берникадәр дәрәҗәдә төшерә дигәнгә әйләнеп кайтырга мөмкин. Бу гадиләштерә дип саныйсың исем үзенә күрә. Аннары берсе шул гадиләштерә. Икенчесе менә безнең халык тамашачы бит инде күнеккән ниндидер менә матур мәхәббәт тарихлары күз алларга күнеккән. Менә ул мексикан сериаллары карап утыра мәсәлән. Анда менә Педро белән әллә кем Антуанита бер-берсен яраталар, әйме? Ниндидер матур сүзләр әйтәләр. Мексикан сериалы тамамлана да, башлана бер татар җырчыларның дуэты. Алар бер-берсенә шул хәтле караша, елмаешып җырлыйлар. Кешеләргә бу ошый, әйме? Менә бер-берсен яраталар. Әле аларның бер айдан соң анда ярты елдан соң Алла сакласын аерылыша дигән хәбәр дә таралырга мөмкин, әйме? Ул була күрмәксез инде андый хәл. Әмма дә ләкин бу образ. Кеше моны ярата, һәм җырларның да бит инде анда 90% мәхәббәт турында. Аны бер кеше җырлаганда ул ялгыз кеше булып чыга бит инде. Кара каршы җырлаганда алар менә тулы мәхәббәт шикелле күз алланадыр бәлки. Менә Данилның фикерен чыннан да хуплап, Алсуга бирергә мөмкин булса сорау. Алсу чыннан да аңлавыңча татар халкының аның бөтен хыялы, матур тормыш күрү бигрәк тә үрнәк гаиләләрдә. Чыннан да монда ятамы менә берникадәр хайп, җиңеллек усулы. Гаиләле булганда популярлашырга җиңелрәкме чыннан да? Бер кеше булганда бер энергия, әгәр дә ике кеше кушыла икән, энергия ике тапкырга арта дигән сүз бит инде, бит. Аннан соң чынлап торып дуэт булып җырлау, ул берникадәр җаваплылыкта. Бу кешеләргә матур җырлар гына бүләк итү түгел, син үзенең гаилә ягыннан да хәзер бит кешеләргә карайлар җырчы буларак кына түгел, аның тулайым бөтен гаиләсе карайлар. Матур яшәргә дә тиеш булып чыгасың. Матур яшәү ул уже зур җаваплылыкта исти, һәм кешеләр каян да булса үрнәк алып
кешегә тиешләр. Шул ук Бразилия киносындагы образлар түгел, үзебезнең артистлар, үзебезнең якын кешеләр үрнәк булырга тиештер дип уйлыйм. Һәм без бу дөреслеккә якын булырга тырышып эшлибез үзебез шәхсән. Фердинанд абый, сезнең истәсе сүзегез Менә бар. Данияр китте, бийек сүзләрдән башладык дип. Ул бийек сүзләр чынлап та анда бийеклек бар. Алар безнең халкыбызның классик әйберләрен җырлаганнар. Хәзерге парлылар сәхнәдә тама дуют, сафтатарча әйткәндә. Минем бер авылга кайткач инде күршеләргә керәбез бит инде. Күршеләрдә егет, акыллы гына егет утыра, парлы җырлыйлар. Бу сәхнәдән сөйли, тамашачыга рәхмәтләрен әйтә, кайсы авылдан инде бәлеш ашап йөргәннәрен, бу тутапольтын. Синең кая нәрсә ашап йөргәнен мине кызыксынырмы, җырлап миңа диде дә, сүндерде дә куйды. Менә сиңа сәнгать. Кая сәнгать, сәнгать кая? Булар сәнгатьнең бакчасына барып чыкырмыйлар. Буларда дискотека, буларга сикертү кирәк. Булар күпкә хәзер сикерәләр. Менә телевидениедә бу проблеманы күтәрелү бик әйбәт. Фердинанд абый, без килешмешә мөмкин түгел, без менә җырларны сайлаганда даими аларның ике җырның берсендә син миңа кирәк, сиңа кирәк дигән сүзләр. Рүзилә ханым, сез бик күп концертларга йөрисез. Ничегрәк бәялисез аларның чыгышларын? Чыннан да Фердинанд абый әйтмешли, тәмадит итәләрме сәхнәдә? Ничегрәк? Кирәкме безгә шуның катлык парлы йолдызлар? Чөнки менә рус эстрадасын алсак, чит ил эстрадасын алсак, бер җирдә дә андый күренеш, андый феномен юк. Кирәкме, юкмы, кешегә кирәк икән, кирәктер. Мин үзем менә мин хәтта алсуны танымадым да, кем ул дип сорадым. То есть бу нормально. Ул да мин танымый, мин дә аны танымыйм. Без параллель дөньяларда яшибез һәм икебез дә канәгать. Бу комплимент булды булса. Әйе. Мин гомумән бу парлы җырчыларның мен кайчакта теге лентада күренгәли бит инде аларның әйберләре, үзем аларга беркемгә дә язылмаган булсам да, мин моны ничектер бер милли колоритлы ток-шоу итеп күз алдыма китерәм. Һәм халык аны ток-шоу караган, Дом-2 караган шикелле карый. Кайсыдыр сугыша, кайсыдыр кышыша, кайсыдыр дуслаша, кайсыдыр аерылыша. Матур ток-шоу. Аларның берләшүе, тагын бер чагыштыру. Гафу итегез, Кот Базилия белән Лиса Алисаның берләшүе кебек тә тоела кайчакта. Алар ниндидер уртак ихтыяҗлар аркасында берләшкәннәр һәм матур гына яшәп яталар. Алар миңа тимиләр. Коммерция, бизнес буларны берләштергән. Әйе. Матур гына яшәп ятсыннар да, без рекламадан соң дәвам итәрбез сөйләшүебезне. Эфирда Таяның тасы тапшыруы. Без рекламага кадәр Рүзилә ханым белән нәкъ парларны күп вакытта коммерция берләштерә дигән фикергә килдек. Чыннан да әлегә кадәр шушы фикерне төгәл әйтүче кунагыбыз булмады кебек. Менә парлы булу ул җырчыларны танытырга җиңеллек бирәме? Чөнки халык монда җыр өчен генә карамый, гаиләсе өчен карый, мөнәсәбәт өчен карый. Рүзилә ханым, сез ничек уйлыйсыз? Әлбәттә, чөнки аларның парлының аның берсе паровоз шикелле әйбәт җырчы була, икенчесе ул тагылып кына йөри, икенчесе аның барыбер начар җырчы. Ну, вокал ягыннан, начар кеше түгел, вокалы ягыннан ул кайтышрак. Иң мөһиме, булар бер-берсе белән килешсен. Алар бер-берсе белән килешәләр һәм аның берсе паровоз булып халыкны җыя, икенчесе икенче вазифалар башкара. Һәм алар бик гармония тудыралар. Шулай, чыннан да менә берсенең вокал ягыннан да, сәләт ягыннан, харизма ягыннан да отышлырак, ничектер сәләтлерәк алсы сиңа карап сорыйм инде, әмма. Сезнең кайсыгыз сәләтлерәк дип сорамакчы булам. Юк, ул сорау түгел. Гомумән икенчел рольга ничек ризалашалар микән? Менә мәсәлән, мин журналист, ирем финансист, ирем өчен мин иң яхшы журналист, минем өчен ул иң яхшы финансист. Ә менә җырчы парда ничегрәк микән? Теге конкуренция дигән әйбер. Икесе дә бер көчле дәрәҗәдә була алмый, табигать буенча бер ничек тә була алмый. Әле ул берсе ират, берсе хатын-кыз буларак та ул уже тәңгәл түгелгән сүз әйбет. Әлбәттә, бер концертлар оештырган вакытта, чыгыш ясаган вакытта кемдер чыгыш репертуар буенча җавап бирсә, кемдер бөтенләй хуҗалык оештыру өчен җавап биргән микән. Берсе белмәсә, слабыйрак булса инде җиңелрәк бирелсә, берсе җиңелрәк бирелә бейтәм инде. Демәк, шулай бер-берең белән килешсәң, рольләрне бүлсәң, низак та чыкмаячак, һәм мин мөһим рәхәтләнеп сәхнәгә чыгып бергә җырлыйсыз, берегезне килеп чыкмаса, икенчесегез тартып бетерә. Ә менә тавышлар килү турында, Фердинанд әфәнде, тавышлар ул бит инде килү бик мөһим әйбер дуэтта. Килмәгән дуэтларны күреп сез нинди фикердә торасыз? Андый гаиләләр, гаилә булып парлашканнар, алар бит инде өйрәнешкәндә тавышларыбыз туры килә микән дип тормаганнар. Яраклашалар һәм анда сәнгать тумый. Анда интегү,
Мантур чыгыш. Матур чыгыш түгел, анда интегү генә бар. Аны тыңлау да авыр, җырларга да авыр. Чөнки тавышлар туры килмәй. Ул ансамблёз дип атала инде музыка телендә. Андый парлар бармы бүген сәхнәдә? Андый парлар бар. Сполош ирядым рәхим Андый итегез. парлар бар. Алар Сполош хәтта ирядым. нотаны ала алмый икән, җырны бозып Октавадан төшереп бетереп. октавага сикереп нужара инде ул. Һәм Шул вакытта күңелгә тия җырны бозгач. звуковедение дигән әйбер бар. Тавышны алып бару дигән әйбер. Монда тавыш ул өздек төтек, аннан жалганга, моннан жалганга. Ул җыр тулысы белән тумый, ул корама җыр булып туа. Ансамбль. Һәм алар икесе ике. Менә теге старый клоун смешной, не смешной клоун, а жалкий клоун дип әйтә бит Никулин. Менә мондай ансамбльләр бар жалкилар инде, жәл булып. Чөнки икесе дә инде үзләренчә алар нәрсәдер бизәмәкче булалар, бергә эшләмәкче булалар, бергә сәхнәдә иҗат итмәкче булалар, ләкин ул тумый. Менә без бүген сөйләшеп торабыз, әйбер тыңлыйм мин, без икебез дә, без барыбыз да ике әйбер турында сөйлибез. Беренчедән ток-шоулар турында, икенчедән сәнгать турында әйбет. Менә мин тагын Рәшит Вахапов кайтып шуны әйтәсем килә. Мин Зәйтүн апа Вахапов белән дә бик яхшы таныш идем. Ул да әйбәт кенә җырлый иде. Әмма ләкин Рәшит Вахапов бит үзенә дуэт җырларга хатынын алмаган. Аның белән кемнәр җырлаган? Шул ук Җәвһирә Сәләхова, шул ук Разия Тимерханова, шул ук Рукия Бахтиева, шул ук Динә Сираҗетдинова, шул ук Наҗия Теркулова. Югары дәрәҗәдәге профессионаллар. Зәйтүн апа гәрчә дәүләт ансамбльнең башлап җырлаучысы. Әйе, без шулай кызганыч ки бүгенге көндә ике әйбер турында сөйләргә тиеш. Дуэт сәнгать түрі буларак ул бөтенләй башка әйбер, Ә инде гаиләне күрсәтүдән матур әйбер, сүздә юк. Халык кызыксына да аның белән. Әмма ләкин йомшаграк ничек әйтергә, бу икесе ике әйбер бит. Гаилә дуэтлары теге шоу-бизнес элементы буларак һәм гаилә дуэт сәнгать түрі буларак. Дуэт турында сүз барганда, менә сез дә башлап җибәрдегез гаилә дуэты дип. Шын сәнгате дуэт бул әле гаилә дуэты булырга тиеш димәгән. Менә мәсәлән безнең Хәйдәр Бигичев белән Зилә Сунгатуллина дуэтлары бар. Зөһрә Сәхабиева белән Зөһрә Сәхабиева дуэты бар. Яисә менә без шушы көннәрдә генә яшь җырчылар белән тыңладык. Без Вахапов фестиваленең гала концертына әзерләнәбез. Шунда Фердинанд Сәләхов белән Флюра Килдиярова дуэты. Алар Китмә Сандугач белән Башкортның Хандугасын кушканнар. Ул шын мәгънәсендә классик әсәр килеп туган. Ул классик әсәр килеп туган. Бу инде икесе ике әйбер. Сүздә юк. Әмма ләкин безнең тапшыруда без менә шушы феноменны күбрәк ачыклыйсыбыз килде. Ни өчен гаиләле дуэтлар туа. Һәм менә Зөлфия ханым сезгә сорау бирергә мөмкин булса. Шәхси тормыш һәм сәхнә гармониясын ничек тотырга кирәк? Бармы аның бер рецепты? Гаиләдә дә, тормышта да һәм сәхнәдә дә матур яшәүнең. Моңа инде хатын-кыз 95% хатын-кыз бик акыллы булырга тиеш, юл куя белергә тиеш бөтен нәрсәгә. Һәм сәнгатьтә әлбәттә безнең Җәүит бит инде ул режиссураны бетергән кеше. Как режиссер, актер. Шуңа күрә ул сөйләү остасы, сүз остасы, нәфис сүз остасы, юморист. Һәм инде аның тавышы бар. Ул халык җырларын бүгенге көндәге яшьләр әле Җәүит абыйлары кебек җырлый алмыйлар. Ул чөнки ул Башкортстанда туган, моңлы кеше. Шуңа күрә аның тавышы өстендә эшләп, мин әйтәм, нишләп мин ялгыз җырларга тиеш? Менә Рәшит абыйлар кебек. Башка белән җырладың алайса? Юк, мин Җәүит белән җырладым, аннан син безгә килеп кушылдың. Икенче тапшыру темасы Фердинанд абый. Менә икенче тапшыру темасы. Җәүит ул минем беренче укучым. Менә шулай итеп без ул бит дуэт бит ул җырлау гына түгел, ул бер спектакль. Анда бит янырга тиешсең, анда полный син халыкка җиткерергә тиешсең, аның һәрбер сүзен тамашачы ишетеп, аңлап, уже синең белән бергә шул җырда кайнарга тиеш. Менә бразильский фильм карарга тиеш. Менә Алсу карале, менә юл куярга, хатын-кыз 95% юл куярга тиеш дип әйтәләр. Юл куясыңмы һәм өйдә бергә, эштә бергә, ялда бергә, корпоративта бергә. Ничек ял итәсез бер-берегездән? Туймыйсыз? Таярның ноктасына аерым киләләр алар. Иң беренче шушы тапшыруда булудан файдаланып, Зөлфия апага борылып рәхмәт итәсе килә. Без киченә вакытта Зөлфия апа белән Җәүит абый җырлыйлар иде. Инде без үсеп җитеп, безнең балалар үсә. Алар әле дә җырлыйлар, әйбит. Әле без картайганча кадәр җырласыннар иде. Чөнки алар менә парлы җырчылардан
иң үрнәк, иң матур гаилә. Без эштә әлбәттә бергә, ә мондый көннәрдә без бөтенләй беребез бер эшебез башып китәбез, беребез бер эшебез. Без кич белән генә җыелабыз. Шуңа күрә ял итәргә без тырышабыз. Буны без аңладык. Кирәк димәк. Данил һәм Рүзилә ханым, мөмкин булса сезгә журналистлар буларак та берникадәр күз алларга тәкъдим итәр идем. Алга таба бу тенденция ничек дәвам итәчәк? Халык тамашачы туймаячакмы мондый парлы гаиләләрдән? Бу киресенчә тагын да күбрәк артачаклармы алар? Соңгы бер 10 елда булачак әле ул, наверное. Мин шулай уйлыйм, Данил. Мин дә шулай дип уйлыйм. Аннары башка буын килә, тамашачы, аларны тыңламас дип уйлыйм. Менә мин хәзер үземнең кызымның буынын әйтәм, 18-20-ләр. Алар өчен безнең менә бу хәзер җырлый торган җырчылар юк. Аңа яңа парлар барлыкка килеп тора бит. Яңа гаиләләр барлыкка килеп тора. Әле 10 ел эчендә Рифат әфәнденең кеше җитәрлеге, әле яңа җырчыларны үстерергә тиеш, үзебезнең татар җырын бетермәскә тиешләр. Аннан соң инде Кавказ җырлары китәргә мөмкин, Восток җырлары. Безнең татар җыры бетүгә таба бара дип әйтермен. Әгәр дә Төрек, үзбәк һәм башка халыкка Тоташ Төркиянеке. Мин Төркиядә эшләдем, телевизиядә беләм нәрсә икән. Бөтен җырларны да шуннан сугалар. Төркләрдән үзбәкләр суга, үзбәкләрдән Әле Казакстанда бик ярата. Безнең классик композиторларыбызның да җырларын бузып җырлыйлар, таный торган түгел. Менә шуңа эш поша. Кайсы якка барабыз, Данил? Шулаймы? Мин белән килешәсезме? Ал барышылар шундай сүз әйтеп куйдыгыз, кирәкме безгә дигән. Андый формулировка миңа калса, гомумән булырга тиеш түгел, кирәкме безгә. Бу базар икътисадының бер күренеше. Менә шулай бит. Менә алар хәтта концерт куя алмасалар да, зур-зур концертлар, әгәр дә аларны банкетларга чакырып торалар икән, бу бит инде сорау, спрос дигән әйбер. Спрос рождает предложение дигән бик алтын сүз бар. Монда да менә бу тәкъдим. Сорау булганда тәкъдим бар һәм безнең тапшырда теге аларны гаеп итеп калдырдык шикелле барысында, парлы җырчыларны. Шундый теге Аларның бер гаебе дә юк. Аларның бер гаебе дә юк. Ни генә дисәк, Бу заман тудырган тамашачы үзе сайлап ала. Тамашачы белә кем концертына килгән, ярата икән килә, аны без әйтә алмыйбыз. Фердинанд абый, сез күзәтеп барасызмы соң яшьләрне? Менә ничегрәк бәялисез аларны бүген? Шул парлы җырчыларны. Бу җавап бирмәскә Мин филармониядә эшли торган кеше. Мин аларны карашыннан аңладым бит инде, карашыннан. Син күрәм аларның нәрсә икәнлекләре. Ну шул сәхнә арты тормышы тамада сәхнәгә чыга. Без күп вакытта аларны карамаска тырышабыз, ишекне дыңгырдатып җавап китәбез. Чөнки әгәр аның репертуары колакка ятышлы, менә без шул әйтим, кабатлап әйтәм, Зөлфияләр белән җырладык без, күп дуетлар. Безнең халык җырлары иде. Шундый катлаулы халык җырларын җырлый идек без. Ул Башкортстан театр күрсәтә. Әйе. Буларны сикертергә кирәк, сикертергә. Кул күтәрергә кирәк, кулларыгыз кая? Халыкка кирәк бит. Халыкка кирәк. Халыкка кирәк. Халыкны тәрбияләделәр шуның белән. Ник безгә кирәкмәде бит ул? Бездә алар кебек яшьләр иде. Сез тәрбияләдегез. Яни сез тәрбияләгәнне алар ничек тартып алдылар сездән тиз генә? Радио, телевидение. Коммерческий менә телевидениелар шулай иттереп радио телевидение. Шундый Көн сайын җырларны кызны янда кебек башына син шу җаутырып торсалар, син шуны сәнгать дип аңлый башлыйсың. Фердинанд абый, карагыз әле, сез бит энекәш, сеңелкәш, нәрсә җырлыйсыз сез? Кая безнең халык җырлар дип әйткәнегез юкмы? Карагыз әле. Ярамый малай әйтергә яшьләр. Якырмын әйтеп карарга. Мин бер тапкыр бер җырчыга тәкъдим итеп әйттем, әйтмим инде кем икәнен. Әйтәм, күп җырлама, бу синең туган илең, үз авылыңда, үз җиреңдә җырлау һәр вакыт җаваплы. Ул ниндидер бер дулкынлары менә шуны бер феномен бар, бер нәрсәседер бар шуның. Чыкты, сүзләрен онытып җырлый алмыйча чыкты. Һәм соңыннан 20 елдан соң язды. Мине сәхнәдә җырламаска кушты дип. 20 елдан соң. Мин шунардан соң уйлап куймам идем, нәрсәгә кирәк? Бар акыллылары да, бар сорап киләләр. Үзләре Рәсимнәр Низамовлар белән миндә эшли башладылар. Үзләре сорап киләләр, бик күп репертуар, хәзердә халык җырларын белгәнгә күрә, бик күпләре сорап киләләр, бар. Әмма парлылары аларга ул кирәк, минем репертуар кирәк түгел, чөнки мин тамадада йөрмим, мин сәхнәдә дискотека ясамыйм, шуңа күрә ул мин хәбәрдәр түгел, аларны үзләре беләләр, шуңа күрә сорамыйлар. Данил әйтмешли, без бүген чыннан да парлы җырчыларны күпме генә шиметергә тырышсак та, әмма ни дисәк
дисәк тә, алар гаилә кыйммәтләрен безгә сәхнәдән пропагандалап тора һәм бу бик яхшы, аларга уңышлар гына телисе кала. Сәхнәгә кемнәр килә дә сәхнәгә кемнәр китә, тамашачы хәл итә дигәндә әле шигырь бар. Шуннан да инде бу парлар алга таба артырлармы, кимерләрме, шул дәрәҗәдә калырлармы? Тамашачы нәкъ базар икътисады мөнәсәбәтләрендә тамашачы хәл итәчәктер дип фикерләп куйыйк әле. Таянырлыкта һәр вакыт бар, шуны онытмагыз. Ә сезгә бик зур рәхмәт. Һәр вакыт